Бүгенге тапшыруда матур сәлам туаган бер мөхтәрәм милләттәшебез Николина станциясында гомер кичерүче Айбулатова Нәзирә Вилдан кызына юллана. Бүген аңа 60 яшь тула. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны чын күңелдән кызлары Әлфия, тормыш иптәше Илдус, кызлары Дания, тормыш иптәше Рамил, кызы Нурия, тормыш иптәше Усман, Мәрьям, тормыш иптәше Усман, оныклары Усман, Мәдинә, Мәрьям, Үмәр, Диния, Камил, Али һәм Алия кытлылар. Безнең әниебез тумышы белән зур Чиркли авылыннан. Гаиләдә 3нче бала булып, бу дөньяга 60 ел элек килгән. Әтиебез Арслан Зиятдин улын очратып, 1984 елның 9 декабрендә матур гаилә коралар. Быел бергә яшәүләренә инде 35 ел тула. 1985 елны алар Самара өлкәсенең Клявлинский районына күчеп китәләр. Анда Назаровка авылының мәктәбендә ул баш пешекчесе булып хезмәт итә. 1985 елның 16 октябрендә беренче көтеп алынган кызлары Әлфия туа. 1989 елны Зур Чиркли авылына алар күчеп кайта. Бары 6 ай гына анда яшәп, Рязань өлкәсенең Кадомский районына күчеп китәләр. Һәм бары тик 1991 елны гына Николина станциясында нык нигез корып яши башлыйлар. Әникай белән Әтикайга без зур рәхмәтләр әйтер идек. Безне 4 кызларын шундый яхшы иттереп үстергәнгә, укытканга, кияүгә биреп, никахларыбызны үткәргәнгә. Әниебез Аллага шөкер хаҗ кылу бәхетенә дә иреште. Кабуллардан гына булсын аның әлеге изге гамәле. Йөрәгебез, син бит безнең олы өлгебез. Без бары синнән генә үрнәк алып яшибез бар затта да. Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Кадерле әниебез, без сине матур юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен. Гомер юлларың озын булсын. Рәхмәт сиңа барсы өчен дә. Җырымның моңы, тормышым нуры, кадерлем минем, газизым минем. Игелек тулы улы йөрәкле, мәңге яшь, гүзәл әнием минем. Сау сәламәт, шат һәм көләч бул. Иксез шиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен. Сиңа юллыйбыз теләкләрнең изгеләрен. Әни диеп әйтә алу бәхет. Син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әни бәхилләтеп. Котлы булсын әнкәй туган көнең. Балкып торсын һәр чак йөзләрең. Кайгы хәсрәт күрми шатлык белән үтсен иде алдагы көннәрең. Әниебез безнең бүген синең юбилейлы туган көнеңдә йолдызларны җыеп күктән сиңа бәйләм бүген бирергә. Иң кадерле, йомшак теләкләрне сиңа гына теләп әйтәсе. Бел син әни, бу дөньяда безгә син хөрмәтле, кирәкле кеше. Әти белән икәү бергәләпсез, үстердегез 4 кызыгызны. Җылы, йомшак кочагыңда әни, бик яратып кочтың син безне. Яшә әни, безнең белән бергә. Ходай бирсен сиңа таза саулык, синең белән җиңел әни безгә, гырләп узарга тормыш юлын. Рәхмәт әни сиңа әйтәбез без. 4 кызың, кияүләр, оныклар. Әти белән безне шатландырып, яшәгез сез тигез гомерләр. Шул форсаттан файдаланып, кадерле әти-әниебезне матур 35 еллык мәрҗән тойлары белән дә котлыйбыз. Киләчәктә дә бер-берсенә терәк булып, тигезлектә гомер итсеннәр. Без аларны бик нык яратабыз. Рәхмәт сезгә әти-әни. Ярый әле икәү яшьлектә бер-берегезгә очрап табышкансыз, кавышкансыз безнең бәхеткә. Сез булганга әти-әни, нигезебез нурлы, сөйкемле. Адашканда һәр чак юл күрсәтеп, яныгызчы йолдыз шикелле. Тәрәзләрдә утлар балкып яна, әти каршы ала урамда. Йөгергәләп әни табын кыра, тәмле ашлар пешкән казанда. Озак еллар шулай тәрәзләрдә балкып торса иде утыбыз. Һәр чак безне каршы алса иде әти-әни, тулган йортыбыз. Кадерле Нәзирә Вилдановна, икеләтә гомер бәйрәмегез белән ихластан котлыйбыз. Бары бәхет теләп, гаиләгезгә матур җыр юллыйбыз.
Чәчәкләре матур булса да, бармы шаккатырлыгы. Әниемнең күзләрендә дөньяның матурлыгы. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларың. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларың. Кояшның яктылыгына торасы югап тора. Әниемнең нурлы йөзе кояштан да яктыра. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларың. Диңгезне чиксез киң биләр, беләм алай түгелен. Барлык